Да здравствует спорт! Спорт! Ура! Районда спорт һәм ГТО комплексын үстерү өчен тагын бер мөһим адым ясалды. Узган җомга көнне югары Яркәйдәге Үзәк стадионда Башкортстан Республикасы хөкүмәтенең Башкортстан Республикасында физик культура, спорт һәм яшьләр сәясәтен үстерү дәүләт программасына үзгәрешләр кертү турындагы карары проекты кысаларында спорт мәйданчыгы ачылды. Сегодня у нас в районе большой спортивный праздник. В рамках федерального проекта «Спорт. Норма жизни» Министерство молодежной политики и спорта Республики Башкортостан передало в муниципальную собственность, то есть наш район, универсальную спортивную площадку. На сегодняшний день все работы по установке и благоустройству завершены. Я хочу сказать слова благодарности в первую очередь Министерству молодежной политики и спорта, администрации района, подрядным организациям, ООО «Сантехник», Илишевская ДРСУ, ну и, конечно же, коллективу детской и юношеской спортивной школы номер 1 и номер 2. Я желаю, чтобы наши жители бережно относились к имуществу, побольше занимались спортом. Я уверен, что после того, как пройдет пандемия коронавируса, наши жители района еще активнее будут заниматься спортом. Я всем желаю всех благ и будьте здоровы. Махсус резин өслек белән капланган мәйданчыкта төрле тренажерлар, бруслар, турниклар, эскәмияләр, махсус күнегүләр өчен урыннар, шулай ук өстәл теннисы уйнар өчен өстәл, швед стеналары һәм башка снарядлар урнаштырылган. Мәйданчык хезмәткә һәм оборонага әзер Бөтен Россия физкультура спорт комплексы кысаларында тест үткәрү өчен генә түгел, тест үткәрүгә әзерлек өчен дә билгеләнгән. Биредә балалар һәм өлкәннәр генә түгел, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр дә шөгыльләнә ала. Ачу тантанасында спорт мәктәбе тренерлары, яшь спортчылар һәм якташыбыз җиңел атлетика буенча күп тапкырлар ил чемпионкасы Илүсә Хөснетдинова катнашты. Это просто супер, я вам скажу, чудо, конечно. И спасибо огромное администрации Илишевского района за такой подарок и взрослым, и детям. Коронавирус, конечно, да, у нас в стране коронавирус, но это не мешает приходите и заниматься. Радуйтесь, живите, радуйтесь жизни, радуйтесь. Мы очень рады, что построили такой спортивный комплекс на стадионе. Мы будем приходить сюда летом, заниматься спортом. Мне очень нравится спорт, заниматься им. Думаю, здесь многие смогут это понять, могут найти себя в спорте. Алдагы көннәрдә биредә эскәмияләр, тышкы яктырту, баскетбол мәйданчыгы һәм видео күзәтү камералары урнаштырылачак. Спорт мәйданчыгы тәүлек әйләнәсенә һәм ел әйләнәсенә эшләячәк. Яңа спорт мәйданчыгы безнең район халкының һәм кунакларының яраткан урыннарның берсе булыр һәм спорт белән кызыксыну көннән-көн көчәя бар дип ышанабыз. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.